Әуду биллахи минеш-шайтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәтләре булсын һәр барчаларыбызга. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булсын. Аның сөйкле пәйгамбәре Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә йөрәк түләребездән чыккан салават шарифләребез, сәламнәребез ирешсен. Аллаһ Тәгалә безгә аның шәфәгатен насыйп әйләсен. Мөхтәрәм кардәшләр, һәр барча мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтен насыйп итеп, ике дөнья бәхетен, дәрәҗәсен, һәм байлыгын насыйп итә күрсен. Аллаһ Тәгалә ярдәменнән ташламасын һәр барча иманлы бәндәләрне. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә имансызларга, гаделсезләргә, фасикларга, бузыкларга, залимнарга тәүфыйк хидаятләрен насыйп әйләсен. Мөхтәрәм кардәшләр, инде иншаллаһ бүген сөйләш күтәсе сүзебез булыр Исра һәм Мигъраҗ вакыйгасы турында. Ул инде безнең булды шушы атнада. Шуңа күрә дә булып китсә дә шулай бит, без аны инде искә төшереп, нинди вакыйга, нәрсәләр булган, тагын бер кат үзебезгә искәртеп үтсәк иде. Ни өчен дигәндә, мөхтәрәм кардәшләр, безнең динебез ул әйткәнебезчә хобби түгел ул. Ул уен түгел. Бу Аллаһ Тәгалә каршында үтәлә торган җитди кануннар һәм тәртипләр. Һәм безнең динебездә, мөхтәрәм кардәшләр, бер генә Алла бар. Шушы Аллаһ Тәгаләгә без баш иябез, хезмәт итәбез һәм буйсынабыз. Һәм инде шушы Аллаһ Тәгалә каршына килеп басабыз. Һәм әлбәттә, менә шушы Аллаһ Тәгаләнең бөеклеген, бердәмлеген һәм дә ки Аллаһ Тәгаләнең кудрәтен искәртеп үтә торган вакыйгаларның берсе бу Исра һәм Мигъраҗ вакыйгасы. Сез инде ул вакыйганы беләсез шулай бит. Бу Рәҗәб аенда, аның төрле фикерләре бар, башка айда дигән фикерләр дә бар. Әмма инде иң популяр фикер шушы Рәҗәб аенда, 27нче кичтә Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм Аллаһ Тәгалә белән күрешә. Шушындый вакыйга була. Ул вакыйга әйткәнебезчә инде Исра һәм Мигъраҗ дип атала. Исра дигән сүз ул инде бер урыннан бер урынга күчү, сәяхәт, төнге сәяхәт. Шуңа күрә кайбер риваятләргә карасаң, Якуб пәйгамбәр алейхиссалам төнлә йөргәнгә күрә аны да шулай бит шушы исем белән Исра, Исраил дип атаган дигән шундый фикер бар. Ягъни төнлә сәяхәт иткәне өчен. Аннан соң инде аның балаларын атыйлар Исраил балалары дип. Бәни Исраил, ягъни Якуб алейхиссаламның балалары дип, шушы төнлә сәяхәттән чыккан дигән фикер бар аның исемендә. Инде мөхтәрәм кардәшләр, менә шулай итеп төнлә сәяхәт кылу дип атала шушы Исра дигән сүз. Ә инде Мигъраҗ ул инде җирдән күккә күтәрелү. Сез инде беләсез шулай бит, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Кәгъбәтулла янында, Хаҗр Исмәгыйльдә йоклап яткан вакытында аның янына килә Җәбраил алейхиссалам. Һәм дә инде килә дә сине Аллаһ Тәгалә үз янына чакырады. Мөхтәрәм кардәшләр, менә бу бик тә җитди вакыйга шулай. Монда ниндидер түрә түгел шулай бит. Ниндидер зур кеше түгел, Аллаһ Тәгалә үзе Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне үз янына чакыра. Бу үз янына чакыра дигән сүз күчермә мәгънәле түгел, ягъни үләргә вакыт дигән сүз түгел, ә инде очрашырга чакыра. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, шушы Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә бирелгән нинди зур дәрәҗә. Чөнки Аллаһ Тәгалә баянына барып, алай күрешкән әле бер генә пәйгамбәр дә булмый. Бер генә пәйгамбәрне дә Аллаһ Тәгалә алай чакырып китерми. Әлбәттә, нинди вакыйгалар була шушы Исра һәм Мигъраҗ алдыннан. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм 10 елдан артык Мәккә шәһәрендә дәгъват кыла. Иманга килүчеләр бик әз була. Ә күбесе дошманлаша. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә хәтта бойкот игълан итеп, аның гаиләсенә, мөселманнарга бойкот игълан ителә шулай бит. Бик авыр хәлдә калалар, ашарларына юк. Аларга бер нәрсә сатмыйлар, алардан бер нәрсә алмыйлар, кыз бирмиләр. Һәм дә инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шушы вакытта яраткан хатыны Хадичә, анабыз үлеп китә радиллаһу анха. Шулай ук үлеп китә аны яклап торган Абу Талиб, аның абыйсы. Шулай итеп Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең тормышында иң авыр изгелләренең берсе белән очраша. Мөселманнар әз һәм зәгыйф, туганнарын, яклаучыларын югалтты шулай бит. Һәм дә инде аның янында дошманнар аны уратып алды. Инде бу чиракта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Аллаһ Тәгалә нинди ярдәм җибәрә? Нинди ярдәм?
гаскәр фәрештәләр җибәрми Аллаһы Тәгалә. Шулай бит, күктән корал бирми, алтын көмеш яудырмый. Аллаһы Тәгалә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә иң зур куанычын бирә. Үзе белән очрашу куанычын. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр ни дәрәҗәдә мөһим икәнен шунда гына аңларга була. Шушы авыр вакытта Аллаһның ярдәме була, Аллаһы Тәгалә белән менә шушы очрашу. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең Аллаһ Тәгалә белән күрешер алдыннан икенче тапкыр йөрәген алып юалар. Җәбраил алейхиссәлам күкрәген ачып, Зәмзәм суы белән аның йөрәген юып, һәм дә кире урынга салып куя, иман һәм инде хикмәт белән тутырып. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең кечкенә чагында бер тапкыр шулай йөрәге алынган була. Хикмәт монда нәрсәдә? Кечкенә чагында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әле бузаклыкны аңлый башлаганчы нәрсә икәнен аның Аллаһ Тәгалә шулай иттереп йөрәген чистартып, бузаклык кермәс иде. Кара тап, кара уй, кара фикердән, пычраклыкка тартылудан Аллаһы Тәгалә аның йөрәген чистарта. Һәм шуңа күрә үскән вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бузаклыкка тартыла торган булмый. Менә без мәсәлән үскәндә, үсмер чакта бузаклыкка тартылып алабыз, шулай бит. Тегендә, монда группировка, тәмәке, кызлар һәм башка әзрәк кенә шулай бит булып ала шундый вакытлар. Кемдер анда кала чыга алмыйча. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең андый әйберләргә тартылырга теләге дә булмый. Йөрәге чиста була. Әмма инде шушы яшенә җиткәннән соң, хәзер Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм йөрәген тагын бер тапкыр алып чистартыла нәрсәдән? Бу очракта инде каралыктан, бузаклыктан түгел, ә монда инде иман һәм хикмәт салына аның йөрәгенә. Ягъни аның йөрәге инде нур булып, яңадан шулай бит яктыра башлый. Һәм мөхтәрәм кардәшләр, бурак дигән хайван өстенә утырып, ул ат түгел, ул хайван дип атыйк инде аны шулай бит утырып йөри торган, ишәктән зуррак, мулдан кечерәк бер хайван өстенә утырып Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм китә Иерусалимга. Инде ул бурак шуның кадәр тиз атлый, бер атлаганда күз күрем җирне каплый, ягъни бик тиз арада барып җитәләр алар шушы рәвешле Иерусалим дигән җиргә, Әл-Кудска. Әл-Кудска Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм күтәрелүе дә шулай бит юктан гына түгел. Күтәрелергә булыр иде җирнең теләсә кайсы ноктасыннан. Мәсәлән, Кәгъбәтулладан күтәрелергә булыр иде шулай. Я булмаса Мәдинә шәһәреннән күтәрелергә булыр иде. Әмма Әл-Кудстан күтәрелү дә хикмәтле, шушы Иерусалимның, Әл-Кудсның безнең өчен ни дәрәҗәдә әһәмиятле икәнен шулай бит искәртеп үтә безнең динебез. Бу безнең өчен ватаныбыздан да кадерле җир. Иерусалим, Әл-Кудс. Мәккә, Мәдинә һәм Әл-Кудс. Мөселман кешесе өчен иң беренче изге урыннар шушы. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә әйтә, сәяхәт кылырга теләсәгез, шушы өч урынга сәяхәт кылыгыз ди. Шуның өчен дә әһәмиятлеген аңлата һәм бүгенге көндә Иерусалимда, Әл-Кудста барган хәлләрне без белеп, йөрәгебез әлбәттә безнең авырта һәм яна. Чөнки безнең якын җиребездә шундый вакыйгалар бара. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы урында Әл-Кудста бөтен пәйгамбәрләр белән намаз укый. Ул инде имам булып тора аларга. Сез әйтерсез инде алар бит инде вафат үлгәннәр диярсез шулай бит. Безнең динебездә үлем ул күчеш кенә, бер тормыштан икенче тормышка. Шуңа күрә үлеләр белән исәннәр арасында бездә әллә ни аерма юк. Исәннәр ашый эчә төшә, ә үлеләр моны эшләми. Шул гына аермасы. Әмма алар исән һәм әлбәттә башка төрле тормыш белән алар яшиләр. Һәм без моны күрәбез Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең күккә күтәрелгән вакытында. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм күккә күтәрелә шушы Иерусалимнан. Һәм күтәрелгән вакытта ул күкләрне чыга, 7 кат күкне. Беренче кат күккә килеп җиткәннән соң шакыйлар шулай. Һәрбер күктә сакчылар тора. Бу шулай ук бик җитди әйбер, ягъни күкләргә булай гына менеп булмый. Сине кертсәләр генә, Аллаһы Тәгаләнең сакчылары сине үткәрсә генә, син анда менә аласың. 7 кат күк ул теге атмосфера, стратосфера, биосфера тегесе монсы алай түгел ул. Беренче кат күк, 7нче кат күк бу безнең инде беренче кат күкне галимнәр әйтә, ул безнең галәмебез ди. Безнең галәмебез вселенная, ул беренче кат күк диләр. Аннан соң инде китә тагын 6 кат күк. Менә шушы беренче кат күккә килеп җиткәннән соң шакыйлар. Инде рөхсәт булдымы? Сезгә монда керергә дип сорыйлар сакчылар. Җәбраил галәйһиссәлам әйтә, рөхсәт бар ди. Рөхсәт бар ди. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм белән бергә аны үтәргә. Беренче кат күктә алар кемне күрәләр? Адәм галәйһиссәламны. Ул шунда. Шулай бит, ул вафат дибез. Әмма ул шунда беренче кат күктә
үзенең шушында урыны билгеләнгән һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям аның белән күрешә, сәлам бирешә шулай. Инде шулай ук икенче кат күккә килгәндә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям күрә Айса алейһиссәлам һәм Яхья алейһиссәламнарны. Алар белән сәламләшеп, алар белән күрешә. Шулай ук өченче кат күккә менгән вакытта Йосыф алейһиссәлам белән күрешә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Дүртенче кат күктә күрешә Идрис алейһиссәлам белән. Бишенче кат күктә күрешә Харун алейһиссәлам белән. Һәм алтынчы кат күктә күрешә Муса алейһиссәлам белән. Җиденче кат күктә күрешә Ибраһим алейһиссәлам белән. Ибраһим алейһиссәлам шулай бит безнең җиденче кат күктә алар сәламләшәләр, алар шунда күрешәләр. Шулай итеп Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям шушы пәйгамбәрләр белән, бөтен пәйгамбәрләр белән күрешә ул. Иерусалимда, Аль-Кудста һәм шушы пәйгамбәрләр белән тагын аерым күрешә шушы 7 кат күктә. Димәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям алар белән күрешкән һәм алар белән аралашкан. Инде 7нче кат күкне чыккан вакытта килеп җитәләр алар шулай бит Сидратул Мунтаха дигән җиргә. Ягъни бөтен вакыт һәм урын дигән төшенчә, пространство дигән төшенчә беткән урынга. Монда материаль дөнья бетә, Сидратул Мунтаха. Бу урынның теге ягына беркем чыга алмый. Чөнки без үзебез материаль булганлыктан, материаль дөньяның теге ягына без чыга алмыйбыз. Пространство, урын һәм вакытның теге ягына без чыга алмыйбыз. Бу әйберләрнең ичендә без яшәргә мәҗбүр, шуңа буйсынырга. Һәм дә инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямгә рөхсәт була чыгарга. Әмма Җәбраил алейһиссәлам кала. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям аның калганын күргәч куркып куя. Үзе генә барганда, үзе генә куркып калган ич анда бит Җәбраил алейһиссәлам белән иптәш бар, шулай бит күккә менгәннән куркыныч түгел. Әмма калган юлны ул үзе үтәргә тиеш. Һәм Җәбраил алейһиссәлам әйтә, мин ди шушында, шушы урыннан үтә алмыйм ди. Чөнки әгәр дә атласам, хәзердә мин ут булып янып бетәм ди. Ягъни юкка чыга, теге качыга алмый. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллямгә рөхсәт була шул якка чыгарга һәм Аллаһ Тәгалә белән күрешергә. Монда галимнәр инде төрле фикерләр әйтәләр, әмма тәгәрәк фикердә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям Аллаһ Тәгаләнең асыл кыяфәтен күрмәде диләр. Анда берничә кат пәрдәләр төшкәннән соң Аллаһ Тәгалә белән ул сөйләште, Аллаһ Тәгаләгә шулай бит инде юнәлде, әмма аның чын кыяфәтен күрмәде дип әйтә галимнәр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә белән сөйләшү була бу очракта. Әмма Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям Аллаһ Тәгаләне тасфирламый, ул шулай иде. Әмма аларның сөйләшүен безгә җиткезә. Менә шулай итеп Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям Аллаһ Тәгалә белән күрешеп сөйләшә. Аларның сөйләшүләрен без бүген намазда кабатлыйбыз шулай бит. Ат-тахияту лиллаһи вас-салавату ват-тайибат. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Аллаһ Тәгаләгә мактауларыбыз булсын, бөтен сәламнарыбыз, салаватларыбыз булсын ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, ассаламу алейка айюхан наби ва рахматуллаһи ва баракатуһ ди. Аллаһның шулай бит, ассаламу алейка, сиңа сәлам булсын. Аллаһ Тәгаләдән шулай була бит бу очракта инде. И Аллаһның илчесе, и пәйгамбәр ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә шулай итеп шушы ат-тахият ул безнең мөхтәрәм кардәшләр Аллаһ Тәгалә белән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям арасында булган сөйләшү, диалог дибез без аны. Ассаламу алейна ва аля гибадиллаһи ссалихин дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Безнең һәр барчабызга сәлам булсын һәм һәр барча иманлы изге бәндәгә сәлам булсын дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Ашһаду ан ла илаһа иллаллаһ ва ашһаду анна Мухаммадан габдуху ва расулуһ дип фәрештәләр шул вакытта җавап бирәләр. Ягъни иман китерәбез, шәһадәт кылабыз ки Аллаһ Тәгаләдән башка илаһе юк, һәм дә инде Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям аның илчесе. Монда сөйләшүләр озак була, моның белән генә бетми. Монда Бакара сүрәсенең соңгы 2 аяты иңгә шушы вакытта. Шушы вакытта Аллаһ Тәгалә мөселманнарга намазны йөкли. Ләкин бу намаз башта була, күпме 50 вакыт намаз була. Аннан соң инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям килеп төшкән вакытта Муса алейһиссәлам белән күрешә. Муса алейһиссәлам киңәш итеп әйтә, 50 вакыт күп ди, сырады киметсен Аллаһ Тәгалә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям менеп китә яңадан Аллаһ Тәгалә каршына. Киметәләр 5 вакытка. Тагын төшә. Муса алейһиссәлам әйтә, сыра тагын киметсен ди, күп булды. Шулай итеп менә намаз вакыты кала 5-кә. 5 намаз вакытына. Инде Муса алейһиссәлам әйтә, сыра тагын киметсен ди, минем халкым моны да үти алмады ди.
көп болды. Бұны да өтей алмады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям инде әйтә, инде тагын киметүне сорарга мин ұялам ди. Биштен дә кимне укырга, намазны мин ұялам ди. Шулай итеп, менә шушы көннән мөселманнарга 5 вакыт намаз йөкләнә һәм фарыз була. Анганча алар 5 вакыт намаз укымыйлар, 2 вакытны гына укыйлар, иртә белән һәм кич белән генә 2 рәкъәт. Мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы намазыбызның да шушы вакытта йөкләнүе шулай ук безнең өчен бер гыйбрәт һәм дәрес булып тора. Аллаһы Тәгалә белән махсус күрешү вакытында намаз йөкләнә. Җәбраил галәйһиссәлам аркылы түгел, вахый аркылы түгел. Чөнки калган гыйбадәтләр вахый аркылы килә. Намазны Аллаһы Тәгалә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям белән күрешкәндә шәхсән шулай итеп вазифа итеп безгә куя. Шуңа күрә кем намазны үтәми, Аллаһы Тәгаләнең шәхси вазифасын үтәмәгән булып санала. Намазны калдыру бик җитди зур гынах булып тора, мөхтәрәм кардәшләр. Бик җитди һәм зур гынах. Без дер калтырап торабыз, начальникның бер сүзен үтәмәсәк шулай бит. Хәзер ачуланыр инде дип. Дер калтырап торабыз, төннәр буе йокламыйча чыгабыз, иртә белән шушы начальник белән күрешәсе булса шулай бит. Нәрсә әйтер икән инде дип. Монда Аллаһы Тәгалә үзе куйган менә шушы намазлар, намаз вакытлары. Һәм моны үтәмәгән өчен Аллаһы Тәгалә үзе сорыячак. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы намазның җитдилеген без шушында аңлыйбыз. Бу шул зур вакыйга һәм зур безнең өчен мөгъҗиза. Һәм инде әгәр бездән сорасалар, Аллаһы Тәгаләне кем күргән, кем аның белән сөйләшкән соң дисәләр, без әйтәбез, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям. Без аңа ышанмыйбыз дисәләр, аңа ышанмасагыз, сез беркемгә дә ышанмыйсыз дип җавап бирәбез. Инде аңа да ышанмасагыз, сез беркемгә ышанмыйсыз, сез үз күзләрегезгә дә ышанмыйсыз, әгәр дә аңа ышанмасагыз. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кайткан шушы вакыйганы мөшрикләргә сөйли, куанып сөйли. Аларны куандырып, үзенең пәйгамбәр икәнен раслап, ләкин алар көләләр. Дурак диләр, акылдан язган, сихерче диләр һәм башкасы диләр, мөхтәрәм кардәшләр. Менә бүген, мөхтәрәм кардәшләр, иманлы кешеләргә шулай карасалар гаҗәпләнмәгез. Борчылмагыз. Чөнки пәйгамбәрләргә дә шулай дип әйткәнне шулай бит инде. Сезгә генә әйтерләр. Сезгә генә шулай кырын карарлар. Сез борчылмагыз, күңелегезне төшермәгез. Шыпырт кына шулай бит үз эшегезне эшләгез, гыйбадәтегезне кылыгыз, динегезне тотыгыз. Калганы кем кулында? Аллаһ Тәгалә кулында. Кем соңгы тапкыр көлә рәхәтләнеп? Җәннәттән утыручылар көләләр. Аларның көлүләре шунда була, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә менә бу очракта да безнең өчен тагын бер дәрес һәм мөгъҗиза булып тора. Һәм инде иманы нык кешеләр, мөселманнар бер шиксез ышаналар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга. Һәм әлбәттә инде Абу Бакр радиллаһу анһу да Сиддык дигән кушамат ала. Чөнки иң беренче аның янына чабалар. Синең дустың акылдан язган, әллә нәрсә сөйләп йөри, күккә мендем дип сөйләп йөри ди. Абу Бакр радиллаһу анһу әйтә, бу нәрсәсе гаҗәп моның ди. Бер тапкыр менгәннең ди. Көн сайын аннан хәбәр төшә аңа ди. Менә бу гаҗәп ди. Көн сайын төшә ди хәбәр ди. Мин шуңа ышанам ди. Бер тапкыр аның менеп төшүе ул гаҗәп түгел ди. Абу Бакр радиллаһу анһуның бер тамчы шиге булмый, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә аның иманы да, бөтен кешенең иманын бергә җыеп үлчәсәң дә, аның иманы авыррак була. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, шундый зур сынаулы, шулай бит инде вакыйга була безнең инде тарихыбызда дип әйтик, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән. Инде иншаллаһ рус телендә дә аңлатып китик. А'уду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о таком событии, которое произошло с пророком Мухаммадом саллаллаху алейхи ва саллям. Это Исра и Ми'рач. Исра — это перемещение ночью из одного места в другое, то есть ночное путешествие. Ми'рач — это вознесение, в данном случае вознесение из земли на небеса к Аллаху субханаху ва та'аля. Представляете, пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям имел аудиенцию с самим Аллахом субханаху ва та'аля. Это, естественно, большое событие. Об этом событии не принято говорить в узких кругах, так скажем, да, может быть, даже в широких кругах. Те, которые не верят в Аллаха, или же те, которые считают ислам неправдивой религией, они об этом событии не часто говорят. Но есть такие люди, например, вы знаете, что в Великобритании есть мусульмане, которые делают дагават на улице. Там пришла одна женщина и говорит: вы, говорит, подтверждаете, говорит, что вы врете? Мусульманам говорит.
Они пока не знают, о чем речь. Говорят, о чем? Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, соврал. Говорит, о чем соврал? Что он поднимался на небеса. Это невозможно, говорит эта женщина. Это, говорит, невозможно. Он, говорит, соврал. Он, говорит, все это выдумал. Поэтому, дорогие друзья, для неверующих людей, для слабо верующих людей это событие является испытанием. Поверить в это – это испытание. Потому что, по некоторым данным, когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сделал это, то есть из Мекки перенесся в Иерусалим, из Иерусалима вознесся на небо, потом обратно вернулся со всеми этими событиями, прошло столько времени, некоторые говорят треть ночи, некоторые говорят час, а некоторые говорят, что когда он уходил, опрокинул кувшин, а когда вернулся, поймал его. То есть настолько мало времени прошло. Некоторые склонны говорить, что это выдумка, что это ему приснилось там, или так далее, тому подобные вещи. Здесь можно выдумать все, что угодно, чтобы не поверить. Но, дорогие друзья, это является для нас истиной. Почему? Потому что Аллах Тааля в Коране говорит: Бисмиллахи рахмани рахим, Субхана аллади асра би'абдихи лейлам мин аль-масджид аль-харами иля аль-масджид аль-акса, аллади баракна хауляху линурияху мин аядина иннаху хуас сами'у аль-басир. Аллах Тааля в Коране говорит: пречист Аллах, тот, кто перенес своего раба ночью из харама в мечеть Аль-Акса, то есть в Иерусалиме, мечеть Иерусалим, в землю, вокруг которой, говорит, мы сделали благословенной, баракат дали, чтобы показать наши знамения. Поистине Аллах слышащий и видящий. То есть это зафиксировано в Коране. Если ты не веришь в это событие, то ты неверующий. Потому что ты не веришь в часть Корана. Ты считаешься неверующим. Поэтому это бесспорный вопрос. Здесь нет толкований, философских каких-то мыслей и тому подобных вещей. Аллах Тааля сам говорит: это произошло, это факт, это было. Обратим внимание, дорогие друзья, что Аллах Тааля подробно описывает. Во-первых, то, что мы, говорит, перенесли его из Мекки в Иерусалим, из мечети Аль-Харам в мечеть Аль-Акса. Здесь фигурируют две мечети. И невидимая связь, невидимая нить, которая связывает эти мечети и расстояние между ними, и землю, Палестину. Потому что Аллах Субханаху ва Тааля сказал, что мы, говорит, дали баракат вокруг этой земли. То есть вокруг этой мечети, баракат вокруг, значит, всей этой земли, Палестины, баракат. Это земля баракатная от Аллаха Субханаху ва Тааля. Аллах Тааля, для Аллаха эта земля ближе, близкая. Не для кого-то близкое, не потому, что ты здесь родился, кровь пролил, там кушал, ел, обрабатывал землю и так далее, да, как Тухай пишет. Это земля, которая близка самому Аллаху Субханаху ва Тааля. Поэтому она тоже для нас близка, эта земля, и, естественно, мы тоже переживаем за то, что происходит на этих землях. Также, дорогие друзья, Аллах Субханаху ва Тааля также упоминает нам, чтобы мы, говорит, показали свои знамения. Поэтому то, что произошло, это чудо. Это чудо, то, что произошло. Чудо, которому нет объяснения у ученых. Сейчас, потому что если ученого пригласишь, вот недавно одного ученого исключили из совета какого-то там, да, за то, что он сказал, что раньше люди жили 900 лет. Сказали, что это антинаучная идея, это Россия. Это антинаучная мысль, что раньше люди 900 лет жили. В Коране пишется, что Нух, алейхиссалям, 950 лет только делал дават. Это вполне возможно. Для нас это не невозможно. Для нас это реальность. Раньше люди 1000 лет жили. 1000 лет раньше люди жили. Это не проблема. Поэтому антинаучно, когда вот у одного священника христианского спросили, как относиться к теории эволюции, он что сказал? Он сказал, наукой является то, что можно экспериментально повторить. То есть экспериментально можно повторить, как обезьяна превращается в человека. Можно экспериментально повторить,
все, что описано вот этими учеными. Нет, это теория, поэтому она называется теория, это не аксиома. Но в это же поверили люди. Миллионы, миллиарды людей в это поверили, фильмы снимают, книги пишут и в школах обучают. Почему никого не исключают из совета ученых там, да? Потому что теорию приняли за аксиому. Нет. Поэтому, дорогие друзья, все, что Аллах Субханаху ва Тааля говорит, для нас это и есть факт, это и есть реальность. И поэтому мы в это верим, и, естественно, для нас это вера, часть нашей веры. Поэтому кто бы что ни говорил, мы говорим, это факт. То есть мы в это уверовали. И со временем, потихоньку, когда уже открываются некие области науки, люди скажут, да, это возможно. Да, это возможно, они скажут. Потому что по квантовой физике там и так далее, там тоже многие вещи возможны, хотя некоторые, например, материалисты могут это отрицать. Также, дорогие друзья, что мы видим в этом событии? То, что Аллах Тааля дал это событие как утешение пророку, саллаллаху алейхи вассалям. Встреча с Аллахом – это утешение. Когда ты переживаешь, когда у тебя не получается что-то, что является самым большим утешением? Не то, что тебе там деньги перечислили на карту. Если ты этому радуешься, значит, ты бедный человек. Поэтому радуешься деньгам. Утешение – это когда есть связь с Аллахом Субханаху ва Тааля. Аллах Тааля тебя не забыл, а ты не забыл Аллаха. Это самое большое утешение и самая большая награда в этой жизни. Никогда не завидуйте тем, кто живет лучше вас, богаче и так далее, тому, или занимает большие должности и так далее. Это ничего не стоит, если у них нет связи с Аллахом Субханаху ва Тааля. Абсолютно ничего. Это пусто, пыль. Все это превращается в пыль. Поэтому Аллах Тааля дал пророку Мухаммаду ﷺ не оружие, не деньги, не дал ему власть, он призвал его к себе для утешения, для разговора. Вот это, дорогие друзья, действительно очень главный момент. И для нас мы поймали частичку этой встречи. Каким образом? Ас-саляту ми'раджуль муслим. Намаз является ми'раджем для верующего. Когда мы читаем намаз, для нас это утешение. 5 раз в день у нас есть возможность связаться с Аллахом Субханаху ва Тааля. Для утешения. От чего мы утешаемся? Мы утешение находим от этого мира. От этого мира, который для нас является депрессивным. Проблема в этом мире. Вот мы здесь сидим, уже проблема. 5-я точка болит, устали, дышать нечем и так далее. Сюда мы шли, это тоже проблема. Снег там и так далее. Послушали, ушли, вышли, только опять проблема. Это работа, дом и так далее, и так далее. Весь этот мир – это проблема. Чтобы забыться, что можно сделать? Можно выпить. Можно в театр сходить, кино посмотреть. Можно книжки почитать. Поэтому люди с ума сходят по этим вещам. Поэтому кинотеатры забиты, поэтому театры забиты, там, да, поэтому вот стоишь в очереди там в супермаркете, каждый человек берет с собой что-то алкогольное. Для чего это? Расслабиться, забыться, чтобы эта депрессия наконец-то ушла, но она не уйдет. Поэтому для нас это утешение, дорогие друзья, намаз. Вставая на намаз, мы обращаемся к Аллаху. И у нас вот эти вот проблемы наши мирские отходят. Мы приводим чувства, мысли в порядок, а потом снова решаем эти наши насущные проблемы. Поэтому, дорогие друзья, вот через это чудо мы понимаем, что намаз для нас является как раз встречей с Аллахом, потому что именно в эту ночь Аллах Субханаху ва Тааля обязал мусульман читать 5 раз намаз. Также, дорогие друзья, это событие является испытанием. Испытанием почему? Потому что для неверующего человека, опять-таки для того, у кого вера слабая, он в это не поверит. Он будет сомневаться. Шайтан червоточину свою заложит через эти вещи. А у кого крепкая вера, он скажет, в этом ничего нет удивительного. Альхамдулилля, скажет, что верует, это истина, и все, дальше продолжит жить. Также, дорогие друзья, это доказательство, это событие. Доказательство чего? Истинности миссии пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Истинность того, что Аллах Всевышний – это реальность, это не вымысел. Некоторые думают, что Аллаха
Бога придумали верующие люди, потому что им нужно находить какое-то утешение. Как Карл Маркс говорил, да, что религия – это опиум для народа. И обрезали эти слова. Дальше есть продолжение этих слов. Он говорит, но этот опиум нужен. Почему? Наркотик, он помогает расслабиться, забыться. Тогда это было лекарством в его время. И поэтому, говорит, религия помогает расслабиться и забыться. То есть получается, что люди придумали Бога, чтобы как-то расслабиться, как-то забыться, свои проблемы возложить на кого-то. А на самом деле, дорогие друзья, это не выдумка, это реальность. Ведь пророк Мухаммад ﷺ встретился в реальности с Аллахом Субханаху ва Тааля. И то, что миссия пророка саллаллаху алейхи вассалям, это тоже реальность, потому что то, что пророк Мухаммад ﷺ жил, что это личность историческая, это факт, это никто опровергнуть не может. Но был ли он пророком? Даже те, которые его очень сильно уважают там, на Западе и так далее, говорят, что он был гением. Да, или там мыслителем великим и тому подобное. А на самом деле, дорогие друзья, самая великая его заслуга – это то, что он был пророком. То есть имел связь с Аллахом Субханаху ва Тааля. Потому что эти вещи придумать невозможно. Вы видели дурачков, которые говорили, что они Бога видели там или с Богом общались? Потому что они несут именно открытую ересь, нелогичную. И вы сразу же можете поймать их на лжи. А здесь все логично. Пророк саллаллаху бодр и умом, и телом, и духом. Поэтому это для нас является доказательством еще. Также, дорогие друзья, из этого события мы видим, что поражение будет за неверующими. Почему? Потому что верующие всегда побеждают. Обратите внимание, когда он ехал в Иерусалим на Бураке, он что видел по дороге? Он останавливался на местах. В Медине, где прочитал 2 раката намаз. В Тур-Сина, на Синайском полуострове, на Синайской горе останавливался, тоже читал намаз. В месте, где Айса алейхиссалям родился, тоже прочитал там намаз. И со стороны Египта почувствовал приятный запах. Он спросил, что это за запах? Это запах, говорит, Машитат и ее детей, которых заживо сварили в котле. Фараон сварил, потому что она была верующей. Потому что она не верила, что фараон – это Бог. И у нее был свой Бог, истинный, Аллах. Она верила в этого Аллаха, а не в фараона. Поэтому он сварил ее, и сначала ее детей, а потом ее. Но она победила. Почему? Она в раю, фараон нет. Победа всегда будет за верующими, дорогие друзья. Это для нас явное доказательство всего этого. Даже когда пророк саллаллаху был в тяжелом состоянии, в Мекке, когда вот казалось, что уже потухнет свет ислама, Аллах Тааля дал выход после этого. То есть 10 лет уныния, 10 лет переживаний, да? И потом нашелся выход. Что? Переселение в Медину. Дорога открылась после этого. И ислам расцвел. И Мекка сама покорилась потом пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям. Та Мекка, которая его изгнала, это Мекка, которая хотела убить его и стереть с лица земли память о нем. Сама покорилась пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям. Также, дорогие друзья, мы видим слабость этого мира, всего мирского, и конечность всего того, что нас окружает. Потому что, когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, вознесся над 7 небесами, он видел этот мир, какой он маленький перед Аллахом Субханаху ва Тааля. Как Аллах Тааля управляет этим миром, как приходит все движение. Для нас мы смотрим, например, на наш город, какой огромный англомерат какой-то там, да? Нет. Вы представьте, чем управляет Аллах Субханаху ва Тааля. Что город? Он управляет, что вселенные, всеми вселенными, в том числе параллельными мирами, видимыми и невидимыми существами. И Аллах Субханаху ва Тааля все это держит, образно говоря, в одной руке. Сожмет, все уничтожит. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, увидел, как можно выйти за пределы всего этого мирского, за пределы пространства и времени, и увидел всю суть, все строение нашего материального мира. И это, дорогие друзья, является, конечно же, доказательством того, как слаб наш мир, какой он маленький. Это создание, махлюк, а в том числе и мы, в том числе и ты лишь часть этого всего.
который бросает вызов Аллаху, чинит нечестие на земле, зулюм делает. Помимо того, он говорит, что нет создателя у этой земли, что вот весь этот миропорядок просто так сам по себе появился и сам по себе управляется. Это наибольшая глупость, на которую способен человек. Поэтому, дорогие друзья, это тоже опять-таки является для нас уроком. Поэтому мы извлекали вот такие вот уроки каждый раз, когда видим определенные события. В этой ночи нет определенных поклонений. Где-то идет про 12-ракатный намаз, но он в хадисах не идет, этот намаз, поэтому можно было читать любой добровольный нафиль намазы, можно было делать дуа, можно было держать уразу, вот четверг, например, да, и вообще в Раджаб держать уразу, это очень хорошо, мы с вами об этом говорили. Самое главное, как вы относитесь к этому событию. Если для вас это событие в сердце занимает особое место, значит и ваши дуа, и ваше поклонение из-за вашего отношения примется по-особому в эти дни. Поэтому все зависит от вас. А мы должны вспоминать, перечитывать эту историю и каждый раз восхищаться тем, что Аллах Субханаху ва Тааля делает и делал и будет делать. Ва акулу каули хада, ва астагфируллаха аль-гафара ли ва лякум, ва лисаири джамаати аль-муслимин аль-хадирин аджмагин, иннаху хуа аль-гафуру рахим аль-джаваду карим, ва сами'у ад-дуа.